Россияның төрле төбәкләрендә оешкан татар иҗтимагый оешмалары нинди мәшәкатьләр белән яши? Аларны бүген нинди проблемалар борчый? Бу турыда тулырак актуаль әңгәмә сәхифәсе кунагы Мәскәүдәге татарларның һәм төрки халыкларның милли конгрессы координаторы Гөлнара Яруллина таныштырыр. Әңгәмәне журналист Миңназыйм Сәфәров алып бара. Хәерле көн, Гөлнара ханым. Исәнмесез. Мәскәүле яшьләр өчен быелгы җәй нинди вакыйгаларны истә калды дип сорамакчы идем ингелек. Biz bu җәйне бик актив уздырдык. Бергәләп һәр ялны Истра буйлап сәяхәт иттек. Анда без һәр якшәмбе, анда шимбә көннәрне җыелабыз да бергәләп бу гитарада уйныйбыз, җырлар җырлыйбыз һәм уеннар уйнатабыз. Үз күңелегезне үзегез күрәсез дигән. Һәм чит илләргә дә бергәләп сәяхәт киттек. Без бер группа 10 кеше җыелдык та аннары Турциягә киттек. Аннан соң безнең бик күп чаралар уза һәм безнең чатлар бар, яшьләр чатлы. Анда без үзебезгә ничек без сәяхәт итүен анда сөйләшәбез. Кемнең планнары булуын, кем кая җыенуын, шунда координациялисез инде бергә. Һәм шунда инде без сөйләшәбез. Кем кая бара? Безнең бит Мәскәүдә бик күп татарлар. Анда бөтен төрле шәһәрләрдән. Менә күптән түгел генә Мәскәүдә журналистлар шоулап гөрләп Татарстан мәдәнияте көннәре үттеме? Анда да бәлкем катнашкан татар яшьләре. Әлбәттә. Без бу Татарстан көннәрен без бик көтеп калабыз һәм һәр елны аның турында бөтен җирдә информация чыгарабыз, бөтен яшьләрне чакырабыз. Менә беренче көннәр инде башлау ул әлбәттә безнең Габдулла Тукай памятникларына җыелабыз һәм чәчәкләр куябыз. Аннан соң бу елны безнең Ядәш дигән кино премьера булды иде. Байбулатның беренче премьерасы ул Мәскәүдә үтте. Аннан соң тагын Казанда да күрсәтә 14 сентябрьдә. Башлана инде кинотеатрларда. Аннан соң инде һәр вакыт, һәр елдан безнең Дом музыки дигән шундый мәдәният йортында матур гына мюзикл уздырдылар. Бу беренче тапкыр булды бу елны һәм безнең өчен ул бик кызык һәм традицион булсак та ул безнең өчен бик кызык узды. Әлбәттә безнең яраткан рәисебез килде, безне каршы алды. Мэр Москвы Собянин булды. Ул да безнең өчен мөрәҗәгатьләр бирде һәм бөтен киләчәк планнарны сөйләп бирделәр безгә. Менә шундый кызу Татарстан көннәре булды Мәскәүдә. Менә көз бит инде ул һәр вакытта да илнең башкаласы яшьләрне җыя. Уку башлангач та студентлар истәле. Көтәсезме яшьләрне? Әлбәттә көтәбез. Безнең инде уж традицион якшәмбе яшьләр кичәсе уза. Менә безнең беренче яллардан башланды инде сентябрь аенда якшәмбе яшьләр кичәсе дип атала. Шул һәр якшәмбе без студентларны җыябыз, алар өчен кичәләр уздырабыз. Һәм аларга мөрәҗәгатьләр бирәбез, аларны безнең шул штабта җыябыз да алар бер-берсе белән таныша, яңа кешеләр килә. Сезгә дә әйтәбез, яңа уку елында Мәскәүгә килсәгез, безгә гомумән генә килегез. Безнең ул Мәскәүдә 1500 кеше бар. Менә студентлар гына, алар инде һәр вакыт киләләр, китәләр, аннары кемдер Казанга һаман кайтып китә, укуыннан, аннан кемдер кала Мәскәүдә, аннан бездә Мәскәүдә калсалар, безнең белән яшьләр шулай ук сәяхәт итәләр. Әлбәттә. Менә шуңа күрә безнең штаб татар дигән сайтта ясагыз, анда безнең бөтен контактлар бар. Безгә килегез, Большекаменщики дом 2, без сезне көтеп калабыз. Һәр вакыт безгә шалтыраталар, киләләр, безнең турында беләләр. Без һәр вакыт хөрмәт итеп, бөтен яңа кешеләрне каршы алабыз. Безнең җылы татар инде. Рәхмәт, һәр вакытта шулай булсын, чөнки адәм баласына һәр вакытта җылылык кирәк, аралашу кирәк, җыр-моң кирәк. Шуңа күрә сезнең бу эшегез алга таба да уңышлы дәвам итсен дигән теләктә калабыз. Рәхмәт бик зур. Исәнлектә күрешик. Килегез.